Менің үшін интеллигентный кісі осознанный. То есть фикер алып бара тұрған, ойлай тұрған, нешіктер өзінің точка зрениесін аңлата біле тұрған. Тіге стереотиплардан тыш, нендедір совет вақытынан, әти-әнелерден, ғаиләден қалған нендедір шундай стереотиплардан аңлап, шуларны кырыйда қалдырып, өзләре өзін личность сыман хис ете тұрған кішілер менің үшін интеллигент. Ну, нешік ішли біздің татар бизнес, татар эстрадасы бизнесі. Мына бір кішіде ақша бар екен, ол таба бір өзіне башта, то есть аның тауышы бар. Менә тауыш бар нәрсе ол, тауыш бар, менә менде бармақлар бар, но ол айтмайды, что мен пианист. Кішілердің тауышлары бар, жырлай біле, но ол тоже не говорит о том, что алар вокалист. Но, тем не менее, алар жырлайлар. Вот. Табалар аранжировщик. Бір аранжировка, мәселен, 3-5-10 мың тора, максимум 15 мың Қазанда. Вот. Аннан табалар бірер видеооператорны, бір 15-20-30 мыңға клип түшіре тұрған. Вот, считай, сен бір жыр яздың, клип түшірдің, ротацияға жібердің, майданға төлейсің ақша, ТНВ-ға, ТМТV-ға төлейсің ақша, сені бара 2 ай көрсетелер ме, сені халық бере башлай, и сен әкірінләп уже башта туйларда, банкетларда ведущий болып бересің, аннан уже не гастроллар турында ойлайсың инде. И вот шулай тұрып, буквально 2-3 ел өміріне әреметсең, мені шуңа постоянно стабильный эшләргә, то сен уже, считай, өзіңні татар эстрадасы йылдызы деп считай аласың. Мен білгенімсе, но мен нешік сеям, музыка бар менә мындай уровеньда. То есть бар музыка ошап була, нендер музыка. Бар музыка менә ерек ненде, а бар музыка менә мында баш ненде. То есть менә кем кеше нендей уровеньда өзінің музыкасын воспринимает инде, менә шул показатель инде. Кеше үзе нендей уровеньда шунда музыканы тыңлай. Шуңа күрә мында татар эстрадасында шул булмый, просто бездә шундый кешеләр. Алар шулай үскән. Минем өчен татар интеллигенция шул Нурбек Батулла, мәсәлән, Байбулат. Мин алар белән рәхәтләнеп шашып сөйләшәм. Шул сәләт егетләре, кызлары инде уйлый торган, уйлый белә торган кешеләр. Миңа калса альтернатив музыка дип ул барыбер ни folk music форматында булырга тиеш. Казан форматында түгел, Татарстан форматында түгел. Только шул форматта ул ничектер үзен табалачак дип уйлыйм. Если мен бір төркемгә шакырлар икән, уйнарга, менә Казанда эшлибез, булай ясыйбыз, мин сразу аңлыйм, ни бесполезняк. Чөнки минем опыт буенча барыбер шул бер примерно картина. Кемдер ябышкан Министерство культурага, и шуның белән шуңа рәхәтләнеп, инде ничектер контактлар белән алып баралар инде үзенең деятельностьларын, эшләрен. Бу тотынып кына тору, шунда бер ләгеп каласың икән, ничектер уртак тел табасың икән алар белән, то син шул волна буенча йөзәсең инде. Нинди вакыйгалар була, шул вакыйгаларга карап, шәһәрнең культура уровенен аңлап була инде, минемчә. Вот менә шул күпме внимание безнең футболга уделяется, спортка инде, күпме внимание музыкага. То есть менә чагыштырып алам, менә мондай ара икәнен. Шуңа күрә хәзерге вакытта да бик белмим ничә ел үтәргә тиеш тагын, бер 10 ел микән, 20 ел микән. Но мен пока перспектива күрмим альтернатива музыка буенча Казанда. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.